Жаңалыклар чыгарылыш үз эшин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, хайырлы кеш. Роспотребнадзор 2 балалар бакчасының эшчәнлеген туктаткан. Ни өчен? Яр буе паркында агачларны кисәләр. Ял итү урынындагы наратларга кемнең кулы күтәрелгән? Кышны озатып, язны каршы алдылар. Чаллыда май чабу бәйрәме ничек үтте? Контроль күзәтчелек органнары шәхси бакчаларда планлы тикшерүләр уздыра алмый, белгечләр учреждениеләрдән балаларга медицина хезмәте күрсәтү, аларның туклануын оештыру сыйфатын белми. Территориаль бүлек башлыгы Илгизәр Бариев белдерүенчә, бу оешмалар турында төгәл мәгълүмат башкарма комитетта да, район башлыкларында да юк. Шуңа күрә мондый учреждениеләргә инспекторлар халык мөрәҗәгате буенча гына тикшерү белән килә ала. Тикшерү нәтиҗәләре буенча 2 шәхси бакчаның эшчәнлеге туктатылып торганы бу Сами Сусами һәм Юниор парк бакчалары. Разрешение на их открытие, как и лицензии, они не получают. Проведение плановых контрольно-надзорных мероприятий не представляется возможным. В то же время, при рассмотрении жалоб на такие учреждения выявляются многочисленные нарушения санитарного законодательства. По фактам выявленных правонарушений применяются с нашей стороны меры административного реагирования. Но я думаю, это неправильно. Мы не знаем их количество. Мы должны знать четко количество руководителей, дать им свои рекомендации, без всякого административного нажима. Частному бизнесу в этой сфере быть, он должен быть, его нужно, если необходимо, поддержать, приглашать и приобщать к тому, чтобы руководители этих частных детских садов были бы в теме, в тренде, то, что происходит в городе. Шәһәрдәшләр яр буе паркында агачларны кисәләр дип борчылам. Чаллылары биредә ял итәргә ярата, чаңгы шуучылар агач төпләре күбәйде ди. Урынга безнең хәбәрчеләребез барды. Көн сайын урманда яшьләр дә, пенсионерлар да ял итә, агачларны кискәнен күргәч шәһәрдәшләр хафага калган. Ну я вот не знаю, что происходит, но валят деревья, валят. Я бы не сказал, что сухостой какой-то валят. Есть, потому что много наклоненных деревьев, они вот-вот упадут, они так и стоят. А валят какие, ну что я не знаю, целая бригада на тракторах, бензопилами. А в чем дело и как, какое у них там, это я не знаю. Ну очень много. Агачлар авыруга охшамаган, шуңа да шәһәрдәшләр бу урманны юкка чыгару дип саный. За котлованом туда дальше, полянами, ну это что такое? Мы скоро вообще без леса останемся. Чистить надо, просто от плохих надо чистить, короедов да много. Вот облупленные деревья, но они же стоят. Во-первых, это зона такая, ну как сказать, экологически чистая, поэтому здесь нет. Ну, может быть, бывает рубка такая, это, ну, санитарная. Наверное, бывает такая рубка. А так нельзя, рубить нельзя. Түбән Кама милли паркында бу территория безнеке түгел дип аңлаттылар. Паркта исә ел сайын санитар чаралар уза. Это выборочные санитарные рубки, очистки леса, захламленности, то есть уборка невесосечной захламленности. Они назначаются на основании актов исторического обследования, которые проводят специализированные организации, так называемые лесопатологи, инженера. На основании них и вот проводятся данные рубки в национальном парке Нижняя Кама. Социаль челтәрләрдә шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы аңлатма язган. Аның буенча 19 январьда кеше сәламәтлеге һәм тормыш өчен куркыныч булган агачларны кисәргә рөхсәт бирелгән. Әмма шәһәрдәшләр бу агачларның ничек куркыныч тудыра алуын аңламый. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 23 февральдә Ватанны саклаучылар көнне бәйрәм итүгә бәйле рәвештә Татарстан халкын кыска эш атнасы көтә. Бу хакта Татарстан хезмәт мәшгуле һәм социаль яклау министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Россия Федерациясе хезмәт кодексының 112-нче маддәсе нигезендә 23 февраль Ватанны саклаучылар көнне эш көне булмаган бәйрәм көн санала. Шул рәвешле 2018 елда 5 көнлек эш атнасында 23, 24 һәм 25 февраль ял көннәре булачак. Шул вакытта 22 февральдә эш көне 1 сәгатькә кыскара. 2 атнадан соң республикада яшәүчеләрне халыкара хатын-кызлар көнне бәйрәм итүгә бәйле рәвештә тагын рәттән 4 көн ял көтә. Ягъни 8, 9, 10 һәм 11 мартта ял итәчәкбез. Шәһәрдәшләре май чабу бәйрәмен 4 мәйданда үткәрде. Төп чаралар Азатлык мәйданында узды. Бәйрәм көне ел сайын ай календарына карап үзгәреп тора, әмма гореф-гадәтләр шул ук. Атна буена койма ашыйлар, карашкы яндыралар. Чаллыда кышны ничек узаттылар? Гүзәл Шихапова сюжетында. Азатлык мәйданында интерактив мәйданнар эшләде, шәһәрдәшләр уйнады, җырлады, биеде. Угощаемся!
Зиму провожаем, весну встречаем. Beyramning töp rizığı kuymak şalılar anardan avuz itler için şirat kütken arada retseptlar bilen bölüştü. Я каждый день блинчики пекла. У меня есть внуки, которые приходили в гости. Ну, блины разные тоже рецепты. С икрой, с луком. Ертең пішірем, өзімнің хатыным пішірі. Ішкен тұру, ішке барыға уже қоймақ әзір тұра келі ертеңгілікті. 1-2 gün şay pişirdik indi. Maslenitsa bulgaç. Un, süt, yumurta, tuz, şeker. Как обычно. Халық календарі бойынша майша бұл кышны ұзату языны қаршы алу. Ел сайын шалыда бұл күнні қарашықыны яндыралар. Ышаны бойынша аның білен бірге барлық нашарлыклар да кете. От всех бед будут, чучело будет сжигать все беды. С праздником Масленицы. Майша бұл ұзғаннан соң христиандар ураза тұта башлай. Ол 7 апрельге қадар девам етечек. Гүзел Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Россияның отказанға түзушесі Шалының почетлы гражданины Марат Шакирұлы Бибишевқа 14 февральда 88 еш толыр еді. Ол түзушігіне түгіл ұста шахматшыда. Татарстан шахмат федерациясының вице-президенті да еді. Марат Бибишев вафат болғанға 1 елдан артық уақыт ұзды. Оның истелігіне бағышлап оқушылары шахмат турнирі уздырды. Турнирда ең қадірлі қонақларының бірісі Россияның атқазанған түзушесі Марат Бибишевтің анығы Диана. Ол 6 ешінде шахмат ойнай башлай. Білімі бойынша архитектор болса да шахмат білен қызықсына бабасының кеңешлерін әршек есте тұта. Он мне всегда говорил не бояться, всегда нападать и видеть свою цель. Пусть это будет король или любая цель, которую я себе ставлю, ее нужно достигать. То есть во мне он воспитал в молодом таком маленьком ребенке, девочке 5-6 лет, абсолютно не боящегося шахматиста. И тем самым первые победы мои были достигнуты только благодаря тому, что я не боялась вообще ничего. Марат Бибишевна укучылары турнирда катнашучылар да яхшы яктан еске ала, алар аны яхшы укытучы итеп хәтерли. Он многому меня научил в жизни, в том числе вести такой спортивный образ жизни. В обед приходил, нас гонял по спортивному комплексу. Вот. Можно сказать, мой второй папа. Турнирда катнашучылар саны 70 кешегә җитте. Бер өстәл артында балалар да, ветераннар да утыра. Күбесе исә стандарт партияларны якынрак күрә. Я играл с другом, он такой говорит, то, что ты плохо играешь, очень плохо. Ну, естественно, я разозлился. Ну и говорю маме, мам, научи меня играть. Ну, так и научился. Мне больше нравится стандартный, потому что там можно подумать, принять какие-то решения. Ну, стандартный нравится. Турнир нәтиҗәләре буенча 6 җиңүчене билгеләделәр. Алар акчалата бүләкләр алды. Быел Марат Бибишев истәлегенә турнир шәһәр гран-при этабы кысаларында узды. 2019 елда оештыручылар аны аерым үткәрергә тели. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерә сүзеңне мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Шатнагыз уңышлы булсын. Вы ждали? Весь город ждал. В Набережных Челнах новый центр. Открытие обновленного магазина корпорации «Центр и Селдом» в Европа-центре. Теперь все по-новому. Магазин современнее, а цены ниже. Большой телевизор всего за 777. Только 3 дня. Ждем вас в Европа-центре. Проспект Мира, 24А. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 20 по 25 февраля в ДК «Камаза». При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.